9 июль изгі Рамазан айының бірінші күні. Харшын мұсылман ихласлық білән һәм Аллахтан әжір үміт етіп, Рамазан айында уразасын тұта, һәм ул өзінің йөрәгендә гынаһларының гафу ителүенә һәр вакыт үміт саклый. Изге айда гына түгел, көндәлек тормышта да яхшы уйлар һәм гамәлләр кылырга кирәк. Безне бар иткән Худайның барлыгын белеп, тоеп яшәү, аңадан җырлау һәммә безгә дә фарыз дип саный киләсе сюжетыбызның герое. Моннан 1-2 ел элек татар җыр сәнгатенә бөтенләй яңа агым килеп керде. Җырчыларыбыз дини рухтагы җырларга игътибар бирә башлады. Җыр һәм дин бер-берсеннән ерак тора торган ике төшенчә. Соңгы арада дини, тәрбияви, әхлакый тематикага язылган җырлар ешайды. Менә шундый юнәлештә иҗат итүче автор башкаручы Ильяс Халиков. Иртән торып күзне ачам, күңел намазга даша. Хәвефләрдән саклап калып, Коръән бәхет өләшә. Интернет шилтәренә кереп караган берсендә инде анда дини җырларны башкаручы башка халыкларның җырлары тора иде. Мәсәлән, Мишар Рашидның дини гарәп җырлары яки нашид дип атала инде ул гарәп телендә. Аларны ишеткәннән соң без дигән мәйтәмне өчен без татарлар була торып, шундый юнәлештә җырлар иҗат итмәскә. Ильяс Мамадыш районы Уразбакта авылында туып үсә. Ни дисәң дә, авылда җырсыз, моңсыз яшәп булмый инде ул. Әби бабайларының намаз укуы, мөнәҗәтләр әйтүе күңеленә кереп калган буланың. Талант мәктәп елларында ук ачыла. Беренче көй язылды 10 класста. Мин укыган вакытта мәктәптә әле хәтерлим. Яни әгәр җырлап күрсәттем дә инде гармон астында, әмма ул туган як турындагы җыр иде. Яни мәйтәм шундый җыр булды, карайлы дип. Һәм ул аны җибәрде Мамадыш шәһәренә, музыка мәктәбенә. Һәм бер айдан соң аның нота станында чыкты, газетада текст булып инде. Менә шундый җыр. Ильяс Халиков музыкасы һәм нотага салынып, ул бер җыр булып чыкты. Менә әле газетасында саклыйбыз. 2000 елда татар теле һәм әдәбияты буенча югары белем алу өчен укырга керә. Уку йортын тәмамлагач, Казанда калырга хәл итә. Башкала булу ыгы-зыгы яратуым тарткандыр ди. Ул вакытта инде гаиләле дә була. Хатыны Нурфия белән уртак кызыксынулар кавыштыра. Нурфия белән танышуымда сәбәбе аның шигырьләре бар иде. Укыган вакытта ул шигырьләр яза торган иде. Шул шигырьләрне мин үземә сорап алып төшеп, шул белән аралаша башладык Нурфия белән. Һәм шул аралашу, аннан соң күбрәк аралашуга кереп китте дип әйтәсем килә инде. Без дуслык, бәлки, теге мәхәббәт җипләренә дә әйләнгәндер дип уйлыйм. 2005 елда югары уку йортын тәмамлаганнан соң тарих институтына аспирантурага керә. Россия Ислам университетында педагогика фәнен укыта, үз эшендә башлап җибәрә. Иҗат, халык алдында чыгыш ясаулар да читтә калмый. Концертларны Татар дәүләт гуманитар педагогика университетының Мизгел яшьләр театры белән бергә алып баралар. Дини концертларда аермачык буларак анда инде концерт булгач бит инде теге бикүләр дә куйра туры килә, юмористикага без иеләнеп киттек. Әмма бу концерт андай концерт түгел. Бу концерт әхлакый яктан тәрбия бирү юнәлешендә бара торган концерт. Минем куйган спектакльләремнең шундый бер ясадык та без. Солянка шикелле әйбереме, анда кырларым, тугайларым спектакльдә бар, сагышларым, гомер агышларым да, саташу дигән спектакль. Менә шундагы персонажлар белән аның дин турындагы җырларын, багышланган җырларын менә шулай иттереп без театральләштерелгән концерт оештырдык. Аны халык шул кадәр яратып карый, мин әле күргәнем юк, алар Мамадыш районында кайтып килгәннәр иде. Менә сабага мине алып кайттылар үзләре белән. Мин таң калдым менә. Үзе язган 18 җырны туплап 2012 елда мәчетләргә илтә сугмак дип аталган альбомы да дөнья күргән. Көй авторы үзе булса, җыр сүзләре тормыш иптәше Нурфиянеке. Менә тематикасы дигәндә, мин аны ныклап торып, менә балалар өчен дип әйтә алмыйм. Өлкәннәр өчен дип әйтә алмыйм. Менә ничек килә ул минем шулай, менә мәхәббәт турында да була ул минем кайчагында. Кайчагында ул менә гел балаларга да багышлана. Күбесенчә менә дини өлкәдә дә языла шигырьләрем. Төрлечә була.
Гаиләнең бизәге балалар. Кызлары Исламия белән Хәнифә аларның төп куанычлары. Бик бәхетле сабыйлар алар. Иман тәрбиясе алып, Аллаһ кушканча яшәргә кече яшьтән үк өйрәнеп үсәләр. Аларга карап күзләр сөенә. Гөлия Садыкова, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Алга таба. Әтиәни җибәрсә, тагын киләм монда, яхшы монда. Ульяновск өлкәсендә татар-мөселман балалары өчен лагерь эшли һәм алга таба татарча өйрәнәбез. Алдагы дәрестә без универсиадага кергән кайбер спорт төрләре белән таныштык. Бу юнәлештә белемебезне арттыруны дәвам итәбез.